Тен в Митиода хаватыры шифаразы. Дөньяк күн батышта, жил тынды, күнге қарағанда салқынырақ, хазіргі вақытта 4 градус жылы. Дөньяк күн батышта, яуым түшім күтілмей, хазіргі вақытта яқынша шулай ок 4 градус жылы. Республиканың үзәк үлішінде урташа 4 градус жылы, яуым түшім ихтималы зур түгіл. Күншығыш районларда урташа температура 3 градус жылы. Түнге таба температура үзгәрмәячәк дип фаразлый синоптиклар. Казанда булытлы һава, яуым-төшем ихтималы зур түгел. Температура плюс 4 градус тирәсе булачак. Җил көньяктан уртача тизлектә. Магнит кары нормада. Атмосфера басымы нормадан бераз югарырақ. Үзегезне саклагыз. ТНВ Метеода якындагы сәгатьләргә һава торышы фаразы.